Хаумағығыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсима Иштанова. Программабыздың қонағы Дәулет Думаға депутаты Зариф Байғұсқаров. Заризакет хаумағығыз. Хаумағығыз. Шулай етіп, һеҙҙең менән төрлө сәбәптәр буйынса осрашабыҙ, әммә бүгін кеше һәм тәбиғәт дигән ошондай темаға һөйләшкә килә. Быйыл республикала урман янгындары гөрләне. Шулай бит инде. Шәхсән һеҙ үҙегеҙ Бөрйән районындағы урманды янгындан ҡотҡарыуҙа ҡатнаштығыҙ. Закон буйынса ҡараған саҡта урманда янгын сыға икән, ниндәй тәртиптә эш башҡарылырға тейеш? Беҙҙең закон буйынса һәр субъекта беҙҙең республикала бар булырға тейеш план, яңғындарды һүндереү планы, урман яңғындарын һүндереү планы. Уны беҙҙең республиканың башлығы ҡул ҡуя, раҫлап ҡуя, һәм ул планда күрһәтелгән ниндәй организация, ниндәй техника бирергә тейеш, нисә кеше бирергә тейеш дип анда беш яҙылған ул. Уны бит инде шул яҙалар да, һәм шул план буйынса урманда яңғысаҡҡа һүндерергә тейеш ул. Беҙҙә, мына мин үҙем Бөрйәндә булдым, яңғында бөтәһе беҙҙең 3000-гә яҡын урман янды. Мына быйыл йәй көнө 3000 гектар, уның 1000 гектары Забайнит янды, 2000 гектары шул беҙҙең урман хужалығының ерҙәре булды ул. Ул булды бит инде Беларт районында ла, Учалы районында ла. Һәм мына мин үҙем күҙем менән күрҙем бит инде, ул яңғын сығып таралыуында мына ғайыбы бар, Забайниттан ғайыбы бар. Һәм беҙҙең әлбиттә беҙҙең республиканың үҙем сан ғайыптары бар. Сөнки ваҡытында урман һүндерелмәй ҡалған. Ул ҡағыла Бөрйәнгә түгел, беҙҙең Беларт районына ҡағыла һәм Учалы районына ҡағыла. Ни өсөн? Сөнки мына үҙем күрҙем бит инде беҙҙең техника ваҡытында килмәне. Мына беҙҙең бит инде һөйләшеү булды бит инде. Волонтердар килде, төрлө яҡтан бит инде егеттәр, ҡыҙҙар. Саҡырыу ебәрелде, шулай бит социаль Улар әлбиттә молодецтар һүҙҙә юҡ. Но уларҙан бит файда әҙ бар, дөрөҫөн тегерәк. Сөнки мин бит улар менән үҙем йөрөнөм. Улар кигәндәр бит инде, шунда сандалия кейеп кигәндәр бит инде, шорты менән кигәндәр, урманда ҡурҡыныс. Анда бит менә ошо бөтөнөмө бит яна бит инде, шундай температура юғары, ағастары бит инде, тамырҙар яныла бит инде, ауалар шунда ҡарағайҙар гөп итеп бит инде. Ул бит кешенең өҫтөнә төшә, ул бит кеше үләсәк анда. Мин шуға ҡурҡып йөрөм, мин ҡыуып йөрөм. Унда бит инде ҡыҙҙар аҡырышып йөрөйҙәр бит инде, ҡурҡып берәмә эшәгә белмәйсә. Унда ҡыҙҙарҙы бөтөнләй яҡын ебәрергә кәрәкмәй. Һәм әлбиттә ул бит инде ауылдан ҡаралып ҡалған егеттәр. Демәк, ирекмәндәргә саҡырыу ебәреү ул дөрөҫ булманы. Минең ҡарамаҡҡа ул әлбиттә кәрәктер, бәлкем булғандыр. Но уларҙы бит ҡараған, ҡыҙҙарҙы мында ебәрмәйбеҙ дип, мына егеттәр араһына бит кемдәр белә эште, шуларҙан алып барырға дип. Һәм әлбиттә булғас бит бер 5 ирекмәнгә бер кеше белгән кеше бар. Әлбиттә улар шулай тырышҡандар, но онда кеше етешмәгәндән ирекмәндәр бит инде мына үҙем күрәм, килеп сығара бит урманда бер 5-6 кеше, 10 кеше бит, шуны юҡ булалар, улар ҡайҙа булалар, нисә йөрөйҙәр, аны бер кем дә белмәй. Шунда бит Демәк, улар ниндер махсус кейем менән тәэмин ителергә тейеш, ниндер техника менән дә эшләй белергә тейеш. Минең фекерем былай, һеңлем. Мына Бөрйән, Учалы, Йылайыр, шундай райондарда булғадаш бит ирекмәндәр именно уҡытылған. Уларҙы бит йыйырға ла бит егеттәр киреш биргәрәк. Кемдең бит ирекмән булырға теләй урман һүндереү буйынса. Һәм уларҙы бит уҡытып бит нисек һүндерергә, уларның киемдәре булырға тейеш. Һәм әлбиттә һәр булғас бит телефон. Бу ниндидер сығымдар, өҫтәмә сығымдар түгелме? Сығым, был бит 50 сығымдар бар уларға. Лучше булһа анда бер 100-150 кеше булһын, егет булһын, 200 егет булһын. Но улар белгән кеше булар. Улардан ҡурҡыныс түгел, улар урманға ебәреү дә. Был бит егеттәрҙе ҡыҙҙар урманға ебәреү ул ҡурҡыныс. Шуның өсөн шундай егеттәр бит булғадаш бит 1-2 сәғәт эсендә улар бит телефон аша шылтыратып, шунда йыйылыштыра бит үҙҙәренең киемдәрен кейеп специально улар бит эште беләләр. Ҡаҙансҡа ҡаршы бына беҙҙең Бөрйән районында шундай булған ауылдарҙан бит кешеләр әҙ булдылар. Уларҙан файда күберәк, сөнки улар бит урманды беләләр, улар бит нисек һүндерергә беләләр. Йәш егеттәр ҡыҙҙарҙы белмәйҙәр. Уныһы бер яҡтан, икенсе яҡтан ул кешенең бит йөрөүенең файдаһы бик булманы. Сөнки мына үҙем бит һүндерәм бит инде. Шан 1-2 сәғәттән бит шунда килһәк бит ул кире янып ята. Ул теге былай итеп кенә сәптереп кенә һуҙа, ул әҙгәнә булмай ул. Онда беренсе тәрәк бит кәрәк ауыр техника, бульдозер менән теге урманда бит ул янған ердә файдап кына актарып, ағастарда бит юл һалала бит ул. Шунан яңғын саҡмаясаҡ. Һәм волонтердар ҡарап тағашта бит ут белән ҡысыҡмаһын өсөн. Һәм әлбиттә теге ағастар йығылһа бит шуны тигенә бысып, утҡа дип таларға бирмәҫкә, шунда алар кәрәктәр. Ә беҙҙең ул техника етешмәне. Мына шунда бит мин ысулата башланым бит инде, теге быға ниңә бульдозер юҡ дип бит инде. Беҙ ебәрҙеләр, оказывается, ул сыҡмағанда, килмәгәндә, трал таба алмайҙар, шундай хәлдәр булырға тейеш түгел. Мына шул планда
күзәтелгән икәнме, шул вакытта шул эшкә тиеш. Һәм без менә былтыр гына закон кабул иттек, кодекс об административном дип атала ул. Шул кодекс буенча без яуаплылык куйдык. Әгәр дә вакытында тракторды бирмәһәләр, вакытында кешеләргә бирмәһәләр, уларга штрафларга тиеш. Элек штраф юк ине ул. Шуның өчен бит алардагы еңел карадар ине. Ә хәзер ундай еңел карал булга тиеш түгел. Менә әлеге вакытта мин кисәгенә Был штраф кемгә һалына? штраф алына шул организациянең оешмага. Әгәр дә ул техниканы бирмәһә, кешеләрен бирмәһә, шул ук битендә бар арендаторлар бар, урманның бит алгандар. Улар бит төртенче камбирәштәр. Әлбәттә, алар бит кирәштә бит планга. Менә мин шул кисәгенә һәйдәштем. Безнең урман хуҗалыгының җитәкчелеге мен әйттем. Һәйдәт кичәргә тем битендә ул планлар кертелгәнме? Һәм икесен тикшергә тем битендә ул план кертелгән битендә уларга ул планнан улар тәгенкәннәр танышканнармы юкмы дип. Шул вакытта мин булай булган булса, давай штраф алага дип мин кисәгенә һәйдәштем алар мен. Һәм әле вакытта тикшерү бара. Минем карамакка беренче сираттан бер карага дишбез, нинди безнең булды хаталарыбыз һәм икенче елга шул хаталарны кабатламаска. Димәк, без был янгынга карата ниндидер һәгымтылар яһарга тиешбез һәм киләсәктә был хатларны кабатламас өчен нимәләр эшләргә тиешбез? Нимәләр эшләргә тиешбез сиратта? Менә беренчедән әйтем бит, тикшерү алып барыла. Мин кичәгенә һөйләштеп алдым. Нинди хәлдә ул? Гаеплеләр табарга кирәк. Һәм әлбәттә нинди безнең эшә биткермәнебез. Анда бит гаеп барса, запайны үзенең гаебе бар. Улар да эшә биткермәгәннәр. Улар галабетендә мин улар буенча аны материалда мия биргәдә, мин Россия Федерацияның табигать саклау министрына ебәрсәкмен дип, уларга битендә туран-туран бәйле. Чтобы алар туры карагандар да һәм кемнең гаебе бар, аны уга җәза булырга тиеш. Икенчедән, мине карамакка аларга кирәк безнең техника, авыр техника. Менә мин ул турыда һөйләштем, икенче елга безнең фиркадан торакса киләсәк, республикага шул техника аларга, урман хуҗалыгына аларга кирәк авыр бульдозерлар. Уларның файдаһы һәйбәт. Менә теге безнең бит даты менән генә аның файдаһы бик аз. Чөнки датыны тәһриккә сага битне, ул юл урынны тип ялкын барып киршуннан киләсәгә китә ул. Һәм әлбәттә менә әйттем битендә өченчедән шунда кирәк битне волонтерларда укытып һәм әдер булгачлар ул именно булгачлар битне шул районда шул калла батышталар. Һәр вакыт битендә уларда машина тип шунда елларда 2 саат içinde урманга китәләр битендә. Һәм әлбәттә безнең менә ул яңа хөндер оештыру буенча тоже булгач битендә шундай четко безнең план. Ул план буенча менә башып транс, например. Ул план бардыр мөгаен, шулай бит. Планды аны үзгәртергә кирәк. Чөнки планда язылмаган башып транспортны күп вакытында техника бирә. Ул бит техника менә килгәнсе битне 1-2 секунд үтеп китә. Но ул бит дөрес түгел, янгын бит көт тормай, ул җандыра бит менә. Анда карагач битне, например, 1-5 сәгать эчендә ул техника уже бирәнгә барып китәргә тиеш дигән һүз. Һәм аның битне үзен сәркә булгач, бензин булгач, һәм ул килгәстә эштә башларга тиеш дип язарга тиеш ул. Әгәр әле көндә мен планда мен карап сакканда аны күрмәнем. Шундыйрак пландар булһа бит инде без кискен. Ул вакытта урман тип ялкын тип янгыны ул таралмайса ул. Бәлки сынап ташы хаталарды төзәтһәк, киләһе елларда бундай зур янгыннардан сынапта котыл сараһын табарбыз. Булдырмау сараһын табарбыз. Безнең бит халык әйткәннәр бурдан кала, янгыннан калмай дип битендә. Шуның өчен монда әйтәм бит, менә моны һәңле мин күрһәң ул урманда, онда менә яңган урман битне ул кап-кара, бер яны яһле калмаган. Ул куркыныс. Ул бит урманда битендә яңгынан тиргәсәм бер 72 ел вакыт кирәк булса. Сынапта һез бана әйттегез дә ул ирекмәндәр сакыру ул дөрес булманы дип, әмма икенче яктан караганда ирекмәндәрдә сакыру һәм уларның күп килүе безнең сынапта табигатькә битараф булмауы да аңлатышлай бит. Мин бушка дип әйтмәйм, улар килүләре кирәк ине. Тик аларындагы кыздарды ебәргә ярамай. Кемдән бит куллан килә шуларда ебәргә кирәк. Һәм әлбәттә улар белән битендә теге шунда юаплы кеше баргач, үзләренә ебәргә ярамай. Мин шуны турлай әйтәм. Янгын котырган урман ул тагыла туристларның яраткан төбәге биргән, шулай бит инде. Бuna нисек алтын уртаклыкты табырга? Быел яй республика урмандарына биргәнгә һәм гомумән республиканың иң ямьле урыннарына туристларның агымы көчле булды. Өч тапкырга күбрәк тендер бүгенге мәгълүмат буенча. Бuna нисек алтын уртаклык табырга? Табигатькә зыян килтермәскә һәм республиканың кадагын баяту өчен туризмды үстерергә. Монда минем карамакка безнең битендә булгач битендәге сервис дип тарус әйткәндә. Хезмәтләндерү булгач битендә. Безнең хезмәтләндерү кырмыска ул юк кимәлендә. Аны нитәрәк бер дөресен әйтергә, менә хәтта бит юлдан барганда ла ул бит шул битендә элементарный теге аша урыннары ла юк битендә. Шул теге тышка сыгып дип әйтләр безнең сәбәтендә туалеттар битендә урыннары юк.
алар бит инде булга төшәр һәйбәт. Чөнки Уңайлыктар дип әйтәләр. уңайлыктар булга тиеш. Булар бит бездә юктар. Шул ук мен әйтә бит инде бөрәнгә кеше күп килә дип, кеше күп килә. Шул ук вакытта бит безнең бит анда уңайлыктар алардан юк. Менә шул бөрәнең бит килгән кеше кешенең бит ул безнең бюджетка, район бюджетына аның беренче файдаһы әлегә юк. Әлеге вакытта юк. Аны аксаны кемгә алар түләйләр бит, кайда кала ул әлегә билдә. Әлбәттә шундагы урында халык может берәй эшләп бит акса эшләдер дә, но ул официаль булырга тиеш дип уйлыйм. Менә әлеге вакытта безнең бит Рәсәй хөкүмәтенең постановление сакта, уның буенча әгәр дә кеше үзенең безнең Рәсәйдә ялткан икән, онда 75 мең һәм анда күбрәк алган булса, анда 25 мең дә 50 меңгә хәтем булса, 5 мең кире акса кайтарыла дәүләт тарафыннан. 50 меңдән 75 кадәм 10 мең һәм 75 меңдән күбрәк дип сарыф итә аксаңды, ул 15 мең кире кайтарыла. Шул вакытта улар бит официаль эшләгән булга тиштәр. Ул теге менә кулак сагына биреп кенә түгел. Бездә бит ул кулак сагышына һәм тагында бит кайтам, безнең бит ул әлеге вакытта ул бит мәшук кый. Ул менә кеше бит ул килгәс, ул аксан түләргә әзер ул. Ул бит уңайлыктар булга тиеш. Бездә кыласка шуның уңайлыктар әлегә юк. Туристларның мәдәниятенә килгәндә ни әйтергә? Туристларның мәдәниятенә килгәндә әлбәттә контроль булмаһа, уларга әйткән кеше булмаһа, улар бит инде урындагы шунда бит бөтәләр кылык булһа бит инде алар шунда тоша ясактар. Ул бит ул дөрес түгел. Менә шуның өчен әйтәм бит ул шунда Тәсиратта уңайлык тап шул сүплектәрне булдырмау ягынан да шулай. Әлбәттә, сүплектәр бина һинанда эшләһәң икән, менә мин монда үзем эшләһәм, мин үземнең битне эшләгән урынымда тирәякты таптала тотырным. Чөнки ул бит миңа кеше килгәс битне кунак бит инде. Кунак килгәс, кунак карага тиеш. Демәк, әгәр без республикала туризмды үстерәбез дибез икән, үзебезнең яктан да ниндидер үсеш һәм үзгәреш булырга тиеш, шулай бит. Әлбәттә, без бит кешене карап тиеш битне. Карау, әлбәттә, безнең каныбызда бар ул кунакты карау. Без битне кунакка бушлай да биреп йөрә алабыз. Шуны бит хакта була. Беренче яктан, икенче яктан безнең кунактарга битендә мөнәсәбәт икенче булырга тиеш. Ул теге мотор төбендә эндәшү битендә безнең халкы турында, йөре турында һөйлә битендә, аларда кунактарда битендә шул теге йоклар өчен мотор урындар булсын. Ашау битсә булһа, безнең башка аштарын эшләгәндә минең карамакка кеше киләсәк, ул битне бер кеше килһә битне, ул битне кайтып һөйлә үзләренең дусларына, туганнарына, алар да киләсәк. Һәм әлбәттә, мен әйтәм бит, кеше акча түләргә әзер ул, но уның өчен бит сервис кирәк дип уйлыйм. Хезмәтләре дөрес булырга тиеш. Димәк, без үзебезнең республикага сакырырга тиешбез һәм артабан да улар тагыла бер тапкыр әйләнеп кайтырлык итеп уларны хезмәтләндерә белергә тиеш. Үзләренә түгел, киһендә дусларын, туганнарына килештерәләр тагында. Шул сыракта сынапта республикала туризм гөрләп сәскә атасак, әгәр дә хезмәтләндерү һәм бөтен уңайлыктар була икән, күңелһез осрактарда булмаясак, шулай бит. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.